Ялкын бүгін мындай журнал ғана түгел, ол бүгін тулы қуатындашы тұрған мультимедиялы редакция. Һәм әлбәттә енді біз көп вакытыбызны түрлі видео проектлар төшерергә багышлыйбыз. Хәзер біз үзебезнең студиябызда керәбез вакытны. Бу студия безнең 2020 елда ачылды дип әйтергә мөмкин. Карап күргәнегез анда бик гади һәм бик шундый бик гади эшләнгән бит нәбердә. Алар бу циклораманы карасагыз, бу ак фон. Монсы циклорама безгә бик кирәкле урын, чөнки монда без тышлыкларны төшерәбез. Матур итеп журналга әлеге циклорамада без берничә үзебезнең тапшыруны төшерәбез. Урындыклар куеп, кунакларны шунда утыртып, матур итеп клип чыга. Гомумән студиябызның фишкасы үзенчәлеге ул бүгенге көндә циклорама булса, аңа кадәр ул безнең тартмалар тезелеп куелган стена иде. Чөнки без яшьләр тапшырулар төшерәбез һәм иң беренче тапшыруларыбызда без декорация өчен куллана торган шушы тартмаларны бик экономны килеп чыга, бик теге очсыз, бик зәвыклы дип әйтик инде, шундый хаос атмосферасын тудырган фон килеп чыга иде. Аны берничә ут белән бизәп, утларны сүндереп, ике яктан утларны яктыртып, матур гына фон эшләп, күп тапшырулар төшердек без аның белән. Шулай итеп, бәкәнә аннары башка декорациялар барлыкка килде. Әлеге хромакейлар, яшел, көмеш һәм кара төсләр. Аларны да без төрле тапшырулар өчен кулланабыз. Әйтеп китим әле, безнең YouTube каналыбыз барлыгы 5 канал бар YouTube'та. Һәм һәр каналда 2 яки 3 проект тормышка ашырыла. Һәм барысын бергә салсак, безнең 13тән артык проект килеп чыга. Һәр проектның яңа чыгарышлары чыга. Димәк, санасаң, ул елга безнең 400-гә якын чыгарылыш дөнья күрә. YouTube каналларда, шулай без аларны аннары ВКонтакте һәм төрле башка социаль челтәрләргә яраклаштырып, анда да урнаштырабыз. Күбесе ул тапшырулар шушы студияда төшерелә. Чөнки әйтеп киттем, бу циклорамада беренче тапшыру, хромакейларда, фон белән тартмалар куелган фонда 2 тапшыру төшерелә. Әле безнең урындыклар һәм диваннар гына куелган башка тапшырулар да бар. Тагын калганнары урамда төшерелә. Һәм инде ниндидер репортажлар, алар инде төрле локацияларда. Әлеге студияның күп функциональлеге, әлеге студия күп функциональле. Без монда төрле тапшырулар төшерүдән тыш, әле студентлар белән дә эш алып барабыз. Ялкын редакциясе әйтеп китим әле 2 ел, инде 2нче ел, 2 ел булды инде, 3нче елга аяк басабыз алай булса. КФУның татар филологиясе факультетында укучы, журналистика юнәлешендә укучы студентлар белән тыгыз элемтәдә, алар бездә практика узалар. Һәм көз көннән башлап язга кадәр диярлек, атна сайын алар безгә килеп практика узалар. Практика нәрсәгә гыйбарәт, күпмедер студент редакциядә эшләрен башкара, күпмедер студент инде шушы студияда төрле мастер-класслар ала һәм үзләренең проектларында эшләп карыйлар. Без бик тыгыз алар белән эшләдек. Быел да алар белән дәвам итәрбез дип уйлыйм. Инде яңа курс алачакбыз, беренче курс. Әле алдан спойлер дип әйтик инде, яшьләр телендә алдан әйтәсем килә, тагын шушындый, хәтта мондай гына түгел, моннан да яхшырак булачак инде студия көтелә, ремонтланачак. Анда инде лекциялар өчен урындыклар, махсус экран алай булса булачак. Тагын берничә тапшыру төшерергә берничә локация, урын булачак. Шулай ук социаль челтәрләр өчен төшерергә, кыска видеолар төшерер өчен төрле мәйданчыклар тагын көтелә. Ягъни эшләребез һәм планнарыбыз зурдан, алай булса әле аларны да күребез дип уйлыйм.
Шулай бу студияны безнең башка редакцияларда алып торалар, кулланырга дип әйтгәндә, үзләренең проектларын төшерергә, фотолар төшерергә. Без аларга ярдәмгә киләбез, рөхсәт итәбез, әлбәттә төшерсеннәр. Шундый актив рәвештә җанлы студиябыз безнең. Якын журнал бүген менә шушы рәвештә дөнья күрә. Карагыз нинди матур. Яшьләрчә дип әйтгәндә зауыклы. Аның фотолары бөтенесе дә төшерелә безнең профессионал фотограф тарафыннан. Аларның күбесе шушы студияда яки инде башка урамда, башка җирдә төшерелә. Без беләбез бит журналның төп билгесе һәм укучылар өчен мөһим фактор дип әйткәндә ул зур сыйфатлы фотолар. Без аны кулланабыз һәм тормышка ашырабыз. Барлык фотолар да шушы студияда төшерелгән безнең. Монда заводлы, матур фотолар. Гомумән журнал эчтәлеге турында сүз йөртсәк, журнал ул үзенең традицияларына тугры калып килә. Белгәнегезчә, бәлки белмәгәнегезчә, шуңа әйтеп китим әле, безнең Ялкын журналы 2 елдан соң, Алла бирса, 100 еллыгын бәйрәм итәчәк. Бу зур датага без инде бүгеннән башлап, инде мораль яктан әзерләнә башлагыз дип әйтгәндә, һәм шулай төрле чаралар өчен планнар корабыз. Аларны тормышка ашырабыз дип белим. Димәк, 98 яшь булды журналга һәм ул шушы еллар дәверендә үзенең алган юнәлешенә тугры кала, ул юнәлеш ул яшь иҗатчылар тәрбияләү. Совет заманнарында инде ул күбрәк язучылар, әдәбият әһелләре булса, бүген ул иҗатчылар күбрәк журналистика белән бәйле шәхесләр. Тагын да ныграк конкретлаштырсак, бүген блогерлар заманасы, безнең яшьләр аудиториясе ул интернет белән җинләнгән, интернеттагы төрле яңалыкларны үзләренең тормышларында тотып карарга теләүче аудитория дип әйтгәндә. Шуңа күрә мин мәсәлән шәхсән үзем блогерларны, журналистларны, гомумән медиа өлкәсендәге эшләүче шәхесләр өчен җирлек, аларга белем һәм ниндидер файдалы киңәшләр бирә торган журнал иттереп тәкъдим итәбез без бүген якынны. Монда язмалар безнең 70%-ка якын, 80 дә булырга мөмкиндер. Күп өлеше языла укучыларның үзләре тарафыннан. Ул укучыларның мәктәп балалары 15, 16, 14, 13 яшьлек балалар, аны балалар дип әйтергә телдә әйләнмә инде. Яшь журналистлар үзләре кызыксындырган сорауларга җавап эзләп мәкаләләр язалар. Үзләре тәкъдим итәләр темаларны. Без аларны балалар ред коллегиясе дип атыйбыз. Безнең ай саен алар белән онлайн рәвештә җыелышлар булып ала. Һәр сон алдыннан аларның киңәшләрен истә тотып, аларны тәкъдимләрен истә тотып, әлбәттә, журналларны планлаштырабыз. Менә шул балалар коллегиясенең чыгарылышлары дип әйтгәндә, балалар коллегиясендә инде күпмедер каләм чарлаган, чыныккан һәм тәҗрибә туплаган егетләр, кызлар алга таба үзләренең журналистика белән бәйлиләр юлларын. Алар укырга керәләр безнең Казан вузларына, журналистика юнәлеше буенча төрле конкурсларда җиңүләр яулыйлар. Мәсәлән, Алтын каләмдә соңгы 3 елда тәгаен гран-при яулаучы кызлар, егетләр, алар менә Ялкын журналында, Ялкын журналының балалар коллегиясенә караган балалар иде. Бу безнең өчен сөенеч һәм горурлык. Димәк, эшебез юкка түгел, димәк, алар да үзләренә тәҗрибә туплар, алар да файдалы мәгълүмат алалар, файдалы күнекмәләр алалар. Бу безнең өчен бәхет һәм без шатланабыз алар өчен. Шуңа күрә журнал замана темаларын яктырта торган, зәвыклы, замана трендларын истә тотып эшли торган бүгенге көндәге басма матбугат, татар телендәге үсмерләр өчен бердән-бер журнал. Аны Татарстанда гына түгел, Россиянең барлык өлкәләрендә дә яздырып алып була. Әле ул гына да түгел, почта аша яздырып була, ләкин аларның һәр санын бүген алып була әле интернет аша маркетплейсларда. Без 4 маркетплейсларда сатуда бар. Озон, Wildberries, Казан Экспресс һәм Татмедиа Shop дигән маркетплейсларда
тілеген һәр санын сатып алып була. Шуңа күрә журнал ничек барып ирешүе турындагы кыенлыклар инде бүгенге көндә юк дип санасам була, бары тик укучыларның теләкләре кирәк, акчалары кирәк инде әлбәттә сатып алып була. Шул бүген менә шушындай басма матбугат, интернет проектлар белән бергә шулай һәр көн безнең узып китә. Хәтта менә көнгә берничә съемка уза, көнгә берничә монтаж эшләп яңа тапшыру чыгарабыз. Шул вакытта журналны да чыгарырга кирәк һәм журналга да язмалар язабыз. Шундай тыгыз темпта, бик тиз темпта уза безнең һәр көнебез. Аңа да карамастан әле без төрле чаралар да үткәрергә өлгерәбез. Күптән түгел менә Казан шәһәре халкы өчен, кунаклар өчен урамда Карбыз пати дигән чара үткәрдек. Анда үзебезнең дусларны, кунакларны чакырып, бушка карбыз белән сыйладык урамда. Күңелле концерт чаралары, концерт уйнаулары булды. Безгә дусларыбыз Илгиз Шәйхразиев, Караш төркеме, Лейна, Акбулат рәхәтләнеп үзләренең җырларын җырладылар, кешеләрнең күңелен ачты. Һәм менә әйтеп китәм инде, шулай алдан әйтелсә дә, озакламый, көз айларында без әле шундый ук чара үткәрергә планлаштырабыз. Анысы инде мода, стиль белән бәйле булачак, шулай үсмерләр өчен кызыклы юнәлешләр. Анда анонсларын күреп булыр, озакламый куербыз. Тагын мактанып кына алыйм әле. Менә шушы хезмәтебезне басма матбугатта да, мультимедиа юнәлештә дә эшләвебезне күреп, безнең коллегалар әле быелгы Бәллүр каләм конкурсында Ялкын журналы зур җиңүгә иреште. Мультимедиа редакция номинациясында без Бәллүр каләм оттык. Бу да инде безнең өчен зур шатлык, бу безнең казанышыбыз. Димәк, күргәннәр, бәяләгәннәр безнең эшебезне бу рәхәтлек хисләрен кичерәбез бөтен редакция белән. Һәм алга таба да бу әле тагын да эшләргә дәрт бирә, мотивация бирә дип әйтик. Шуңа күрә бары тик алга эшләрбез, яңа контент белән, яңа журналлар, яңа видеолар белән сезне шатландырырбыз дип уйлыйм.